Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты. Рәшид Вахапов исемендәге Татар җыры фестиваленең Гран-при иясе. 25 яшы тулган чук Муса Җәлил исемендәге дәүләт премиясын алган җырчы. Илһам Шакиров исемендәге премияның тәүге лауреатларыннан берсе. 15 ел эчендә 20дән артык илдә концерт белән чыгыш ясаган. Аны татарның Колумбусы диләр. Татар һәм башкорт эстрадасыннан беренче булып Канада һәм АКШ илләрендә үз концертлары белән сәфәр кылган җырчы. Ул уникаль җырчы. Халык җыры, эстрада белән бер рәттән операны да югары дәрәҗәдә башкара. Җырчының сәнгатьтә булган иң төп принципы һәр вакыт тере тавышка җырлау. Филүс Кахиров 15 ел сәхнәдә.